Ана бу безнең шәхси хуҗалык, безнең шәхси хуҗалыкта 4 сыер хайваны бар, тагын 2 бозау бар. Кәлимуллиннарның бүтін бойлығы bu. 4 сыйырдан сауған сөтні дәүләткә тапшыралар. Күрше тирәгә каймак, эремчек ясап саталар. Тормыш итү өчен җитә диләр. 4 ел элек үзләре эшсез калгач, асрап карарга булганнар. Киләчәктә хуҗалыкны рәсмиләштереп, салым түләргә кушсалар, бөтенләй бетерергә туры килмәгәй диләр. Әгәр дә оформить итеп, туда-сюда ЛПХлар төзәтергә кушсалар, авыл халкы бөтенләй бетерә инде хайван. Аның белән возиться итәргә эше бик күп. Тагын бухгалтерский эшләре була, торган була, отчет бирергә. Терлек асрауның кеременә караганда чыгымы күбрәк диләр. Җитмәсә ашату кыйммәткә төшә. Азык бәясе 3 тапкыр арткан. 1 елга 180 меңлек терлек ризыгы сатып алганнар. Жыл артып бара инде, ул быел бик катартты инде. Былтыр бик катартты инде. Биектау районының Ямаширмә авылын алыйк. Монда 1200-гә якын кеше яши. 360 хуҗалык бар. Ә терлек асраучылар ел саен кими. Бүген монда 59 сыер, шул исәптән 300-гә якын эре мөгезле терлек калган. Шуңа да карамастан шәхси хуҗалыкларны теркәү мәҗбүригә әйләнергә мөмкин. 2003 елда кабул ителгән федераль канунга үзгәрешләр кертергә җыеналар. Хәзер төзәтмәләр Россия дәүләт думасына кертелгән. Кабул ителгән очракта бу терлек саны кимүгә һәм авылларның тизрәк бетүенә китерәчәк дип белгечләр. Һәрбер йорт үзенең ЛПХ-сын регистрировать итәргә тиеш. Ул налоговыйда регистрация үтәргә тиеш. Ул налоглар түләнергә тиеш. Үзенең бухгалтерия алып барырга тиеш һәм отчетлар биреп барырга тиеш. Һәр вакыт. Продукцияң булса, сөт, ит, май сыналарын регистрацияларга, сертификация үтәргә тиеш. Несчастная старушка, да, какая-то там, старики. Әйтик, пенсиядәге әби белән бабай авылда 10 тавык белән бер кәҗә асыр иде. Бу ЛПХ дигән сүз хуҗалыкларын рәсмиләштергә тиеш булалар. Алар теркәләргә бармаячакта, чөнки үзләре өчен генә асрыйлар. Рәсмиләштермәсәләр, штраф салалар, чөнки канун бозучы булып саналалар. Минсельхоз свою позицию тоже. Бу канунга килгәндә министрлыкның фикере мондый: шәхси хуҗалыклар авыл хуҗалыгы икътисадының мөһим өлеше. Бездә ЛПХларга дәүләт ярдәме каралган. Бу канунны кабул итәргәме юкмы, һәр төбәкнең үз ихтыярына калдыру кирәк. Татарстанда 468 мең шәхси хуҗалык бар. Шуның 318 меңгә якын товар җитештерә. Алардан җыеп алынган сөт, ит, яшелчә, җиләк-җимеш күләме республикадагы гомуми продукцияның 43% тәшкил итә. Быелгы кебек корылыкта нәкъ менә авыл халкы җитештергән бәрәңге, кишер шәһәр халкына ярдәм булды ди белгечләр. Канун проектына карата тискәре фикерләрен алар бу атнада Мәскәүдә фермерлар берләшмәсе съездында җиткергә җыена. Фәрүзә Мәҗитова, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы.